Курдаш радиоһы тәҡдим итә. Хәйерле сәгатьтә республика! Яңа ел байрамдарынан һуң юлга сыгылды, оҙаҡ көтөргә тура килде. Сөнки ул хәтлем ашап эсеүҙән һуң хәүефһеҙлек ҡайыштарын тағып булмай. Рәсәйдә ике генә шундай байрам бар. Улар үтеп киткәндән һуң итән калуыңа куанаһың. Ул ВДВ көне һәм Яңа ел. Күрүегеҙсә, беҙ иҫәнбеҙ, һеҙҙең дә һәр хәлдә ҡолаҡтарығыҙ ишетеп, күҙҙәрегеҙ күрә. Шуға күрә беҙ башлайбыҙ ҙа инде. Әйҙәгеҙ, егеттәр, киттек! Ғәҙәттә, шундай һауа торышы булғанда, Ради Хабировтың инстаграмында Билфәт Мустафинға сәләм барлыҡҡа килә. Фотоһүрәттә ғәҙәттә Ради Фәритович тәҙрәгә ҡарап тора, һәм Билфәт Мустафинды уйлайым дигән яҙма аҫтында. Һәм унда меңләгән комментарий. Әйе, беҙ дә уйлайбыҙ дигән. Эх! Яңа йылды ниндәй яңылыҡтар менән ҡаршыланыҡ? Һөйләргәме, егеттәр? Ә ниңә әле һин, Әмил, тәүге тапшырыуҙа уҡ беҙҙе ҡурҡытыуҙан башлайһың ул? Ысынлап та, үҙегеҙ белеп тораһығыҙ, йыл әллә ни шәп ваҡиғаларҙан башланманы. Донъя кимәлендәге хәлдәрҙе күҙең унда тотҡанда. Австралия яна, Иран менән Америка талаша, Ҡытайҙа вирус тарала, ер тетрәй. Уйлап ҡараһаң, ҡурҡыныс. Өфөлә буран. Ҡыштың бер күренеше ул. Ҡурҡыныс түгел. Бер күңелдәй ватҡан яңылыҡ бар. Пенсия 1 һум 60 тингә артты. Эйе. 1 һум 60 тин пенсия арттырып алыусыларҙы ҡотлайбыҙ. Ҡыҫҡаһы, нимә тип әйтергә була? Был йыл менән барыһы ла аңлашылды. Әйҙәгеҙ, киләһе йылды ҡаршылайыҡ инде. Әйҙәгеҙ. Әйткәндәй, күптәр бына ошо афәттәрҙе, барлыҡ һуғыш, талаштарҙы Ҡәбисә йылы башланыуы менән бәйләй. Яңылышаһың, Ғәзиз. Һинең кеүек Алдамай. йәштәр Кәбисә йылының нимә икәнен дә белмәй. Йәштәр генә түгел, күптәр белмәй. Кәбеҫтә йылы нимә була ул? Кәбеҫтә йылы. Кәбеҫтә уңған һәм күп тоҙланған йыл була. Ярай, донъялар рәттән сыҡты тип беҙҙең тапшырыуҙың рәттен юғалтмайыҡ, яңылыҡтар менән башлайыҡ. Шулай итеп, халыҡ фекерен өйрәнеү үҙәге ҡайһы ҡалала, Рәсәй ҡалаларының ҡайһыһында иң әшәке һүҙҙәр ҡулланыусы кешеләр йәшәүен билдәләгән. Тәүҙә иң мәҙәниәтле кешеләрҙән башлайыҡ. Петербург, Химки, Вологда. Улар ғөмүмән иң аҙы һүгенә. Ә иң һүгенеүселәр Сорғот, Владивосток, Нижневартовск, Хабаровск һәм башҡа ҡалалар. Ҡорғорҙары? Шундай һығымта яһарға була, һыуыҡ яҡтарҙа йәшәүҙең был бер күренеше. Мөһим шарты. Шарты. Һүгенмәһәң йәшәп булмайҙыр ундай киңлектәрҙә. Аяуһыҙ климатҡа ҡаршы тороуҙың бер юлы ул һүгенеү. Бына хатта тикшереүҙе дә күрһәтергә була. Мәҫәлән, мунсанан сығып көрөткә сумаһығыҙ бит һеҙ. Әйе. Берҙә әҙәби телдә, аҡмула теле менән ҡысҡырмайһығыҙ һүҙҙәрҙе. Эйе. Йә булмаһа, телегеҙ менән һыуыҡта, тимергә йәбешкәндә бер дә Әсәкәйем дип әсәкәйем мәҙәниәтле һүҙҙәр ҡулланмайһығыҙ. Эйе. Һәм бына мин аптырап киттем хатта һин исемлекте һанағанда. Ниңә был исемлектә мәҫәлән Өфө юҡ? Беҙ үҙебеҙ йыл буйлап йыш йөрөйбөҙ Өфө буйлап. Тығында ғүмерҙә лә ишетмәгән һүҙҙәрҙе ишетергә тура килә. Әйе, үҙең тураһында бик күп сифаттар беләһең. Ни өсөн Өфө был исемлектә юҡ? Сөнки был исемлекте төҙөүселәр беҙҙең һүгенеүҙе аңламай. Ысынлап та шулай да. Миңә ҡалһа, был исемде төҙөүселәр үҙебеҙсә һүгенеүҙе ишетһәләр, ниндәй матур башҡорт теле, ниндәй моңло башҡорт теле дип уйлайҙарҙыр инде. Йомшаҡ итеп һүгенәбеҙ бит. Француздарың аратырһын тиҙәр. Ҡыҫҡаһы, дуҫтар, һүгенмәйек. Сөнки беҙҙә климатта әле ни ҡаты түгел. Үҙебеҙ ҙә үтә мәҙәниәтле кешеләрбеҙ. Әлбиттә, ҡайһы ваҡытта һүгенеүҙән тыйылып ҡалабыҙ. Ниндәйҙер депутаттарҙың яңы закон сығарғандарында. Мәҫәлән, Роспотребнадзорҙың элекке етәксеһе
Геннадий Онищенко яңа ел каникулдарын гамәлдән сыгарга тәкъдим итә. Был көндәрдә янәһәле Россия халкы саманын тыш ашай һәм эсә. Эш көндәрен 2 гыйнвардан башларга кирәк дигән фикердә. Изге нәмәгә калырга нисек уның Хукугы бар. кыюлыгы еткән гомумән. Миңа кала Геннадий Онищенко быел Кыш бабай насар бүләк иткән дә, бүләгә охшамагас, үпкәләп бөтә дөньяга, "Эй, чиа булмаһын байрамы." Юк инде, ул әлегелә баягы үзенең барлыгын күрһәтергә, издертергә тырышкан депутаттарның береһе бит инде ул Милонов кебек. Ә минең саулар, Милоновтар, Онищенколар һәм башкалар мәгънәһезлек буенча еллык планды каплай. Аларның ашып киткән инде, ашып үтәлгән ул план. Менә егетләр, ошо тәкъдимдә һез бу исемлеккә индерәһегезме юкмы? Мәгариф министры Ольга Васильева ветерандарга карата хөрмәтте рус телендә рәсми теркәргә булган Тверь өлкәһеннән мәктәп укучысы уга ветеран дигән сүзне һәр вакыт зур хәрефтән язарга кирәк дип тәкъдим иткән Ольга Васильева иһә был башлангычты хуплаган. Каралы без уйлаган булабыз, ветерандарга хөрмәт юк дигән булабыз. Бuna бит. Ошо хөрмәттән ары китмәһәк, һеҙҙең ярдәмегеҙ һуҡыр бер тин. Юк, нимә уйлайһың? Хәзер ветеран дигән сүзне зур хәрефтән яза башлаһак, шунда ук уларның тормышы яхшырасак. Дип уйлайһыңмы? Миңа калса, без әгәр язу кагыйдәләрен үзгәртәбез икән, әйтү кагыйдәләрен үзгәртергә кирәк. Ветеран дигән сүзне әйткән һайын аяк ойлап басып әйтергә кирәк. Авыз тултырып. Әйе, кул сабып. Бына шунда ук яхшырасак уларның тормышы. Минеңсә, безнең илдә, гомумән дөньяла зур хәреф менән язылырлык вәкилдәр байтак. Монда да менә үгенергә кирәк ине. Зур хәрефтән. Без бит зур хәрефтәр менән. Әйтеп көтүсе без мәдәниятле кешеләр бит. Ә менә тапшырыбызның бүгенге кунагы иһә үзләрдә нисек кенә язһа да халыкның күңеленә уның үзләре үтеп инә. 2020 елдагы тәүге тапшыруыбызды без Шәйхзада Бабич исемендәге дәүләт премия лауреаты яшь язучы Айгиз Баймөхәмәтов менән башлайбыз. Каршы алыгыз. Башланып китте тапшырыулар А һәм Б хәрефтәре менән. Йырлайык. Нima дип? Мамык юрганнарга төнөп, Айгиз килә безгә кунакка. Аппак буран өстәреннән Айгиз килеп сыгырды. Хәерле сәгатьтә Айгиз, әйдә инде хал. Сәлам, Айгиз. Хәтәр оқытышта. Кызы икән бында. Шулай дип хәерле юл Айгиз. Әйткәндәй, олы япылык һинең иңдергә төште. 2020 елның тәүге кунагы. Ысынлап шулаймы? Әйе. Һинән башларга булдык. Сөнки һинең инициалдарың АБ. Каникулдар нисек үтте? Каникул һәйбәт үтте, яхшы. Язылдымы бер ниме? Заготовка эшенә. Мәсәлән, бүген төнгө 4-кә тем йоклай алмадым. Бер нәмәкә искә килеп төште, бер мәсәлән геройдың әйтәсәк хүзе. Шундай бик һәйбәт хүз. Тордым да язып куйдым. Гомумән безгә һөйләп үтәле. Китап язу, булмаһа әсәр язу процессы нисегрәк була? Нисек башлана һәм нисек дәвам итә? Нисектер ул һинеке эсеңдән йыртып килеп сыгырга тиеш. Мин язучы булам дип ултырудан түгел, бәлки шулай да булыр, әмма ул вакытта уңыштың булуы бик шикле. Ә менә теге һине нык борсыган мәсьәлә, ул теге һиңа тынгылык бирмәй, юкларга тынгылык бирмәй. Менә һин шул хүзә әйтергә тиешең, кешегә yetkерергә тиешең. Шулай итеп менә килеп туа. Ниндәйдер әсәр. Синең бөтә китаптарыңда шулай йыртып тудымы? Ну, тәүге шулай булды. Артабан инде сак кына Морын төртеп кенә. Килтереп сыгарга туры килде. Менә әсәрнең сюжет иң тәүдә башында тулыгынса килеп төзеләме ул? Әллә яна башлагас, үзеннән үзе ничектер алагана дигән бар Төрле бит. кешенеке төрлесе. Мәсәлән, минеке тәүдә башлатыла. Мәсәлән, яңрак сыкканы алдаксы дип атала. Авылда миңа шундай һөйләнәләр хәл. Күп кешеләр бит яй көне акса эшләй, емеш иләк хатып бит инде. Бер малай ярлы гына гаиләнең малай, ул теләге булган үзенә кроссовка хатып алырга. Һәм ул еләк йыйган, хаткан, магазинга барган, һәм кроссовканы алып сыктым дигәндә генә быга әйтәләр икән, ну-ка тукталып кире кил бында, һинең аксаң бит фальшивый булып сыккан дип.
ысым булган хәл еләге өчен ялган акча берип кеткәндер. Һәм шул хәл миңа тыңгылык бирмәне. Шул турла 2 ел ничектер уйланып йөрдем. Но теге көн-төн уйланып түгел инде. Бу теге төрлесе моменттар була бит надак. Ниндәйдер уйдыңдан өстәң. Һәм шуннан килеп чыкты алдаксы дигән әсәр. Шунда мин идеяларга тырышкан бер касында кешене гаепләргә ашыгырга ярамай. Һәм кешенең хәленә керергә тырышыр кирәк. Енді ошо китабың менен 2019 елда йомгакланын. Яптым. Тагылар ниндидер эшләнмәй калган ой максаттар, бурыстар калмадымы? Булар кайбердә бер әйбер яда башлайм да ялкау киләләр. Инде ялкаулана алаһың. Ялкау укучылар һәм мин ялкау ядысларның бере түгел. Еңә шулай дип әйткәндәре бармы ул? Юк, мин үзем шулай дип уйлай башладым. Елга ничектер ой максаттар билдәләп куяңмы, пландар хәзер? Куям, мәсәлән, бuna әле бер укытучылар тураһында роман уйлагайным. Роман хатта. Язала башлагайным, 40 битен язганым да ята ул әле. Ерде бөгәрдә бергетмәһең инде, һин халык кына тора. Халык тора. Истән әзерлек булырга тиеш. Шул вакытта. Google код кайыкмай. Юк. Компьютерда басам аны. Компьютерда утайгы булмай. Әйткәндә һин компьютерда басаң, кулдан язмайсың. Элек кулдан язайм, хәзер компьютерга күчтем. Бәлки кулдан язуга күсергәдер. Юк, чөнки кулдан язсаң, минең почеркты машинисткалар танымайдыр. Мин гомумән язучы булган, мин басу машинкада язар инде. Ул ситтән караганда матур күренә. Утыраһың. Инде шундай теләк юкмы? Кулда кружка, каһвә менән. Әллә Шоколады басар. Бәлки гаврый менә бәлки. Шунда инде Ташка уеп. утырган һайын 40 бит язаһың. Кайын тузан язай голай. Деген Папируска. университетта галим не әйтә торгайны Рафаэль Аднагылов. Һез рефераттарыгызды хит сылгауга язып килегез. Кайын тузына. Аның йөкмәткә булган иң мөһиме дип. Менә мин дә уйлыйм, нимәсе язган, нимә язган. Мөһим түгел. Әллә ни мөһим түгел. Иң мөһиме аның кабинеттәге иң һуңгы конечный результат. Ниндидер продукт булу. Айгиз, һин үзең язуынса интернет киңлекләрендә һин һуңгы нисә елда иң күп бастырылган башкорт язучысы? Шаштыру түгел. Әллә үзем дә әйтәм, мәһәдәр 90 еллардан һуң безнең сөнки Мостай Кәремсит республикаларда бик күп басылган бит инде. Мостай агайдан һуң соңгы республикаларда мин басылдым. Но үземдә Мостай менән тигеләргә теге сагыштырырга уйламыйм. Бу үтүң айдан гына әйтәм. Факт буларак. Фата хандар гына. Әйе. Әйткәндә, һинең китапларың ничә кардәш телгә тәрҗемәләнде? Бүтән төрки телләргә тәрҗемә ителеп бетеп килә тиерлек була. Менә яңрак кына әле миңа Азәрбайҗандан шылтыраттылар. Анда китабым сып килә Азәрбайҗан телендә. Төркиядә быел сыга сакалла бирә. Шон Урамбалар дигән әсәрем быел сыга сакалла бирә. Казакстанда, Кыргызстанда. Ә нисек тәрҗемә ителәр улар? Улар һиңа мөрәҗәгать итәләр дә үзләре үз акчасына бастырып чыгалар. Әллә һин Юк. егетләр кызлар мәгәзергә әсәр тәрҗемә итегез. Тәүдә казактар менән танышу ушулай китте инде. Алар үзләре теләк белдерделәр тәрҗемә итәргә. Адак улардан күреп башка республикалар китте инде. Мин бер хасында түләгәнем дә юк. Миңа шуны кызгандыра. Һин түләгәнең юк, ә һиңә түләгәндәр бармы? Аны шулай. Әлбәттә, ул бит интеллектуаль илек дигән. Мәсәлән, Казакстанда минең 5 китабым сыкты. 5 китап хатта. Ну, теге 2 урысса, 3 казакса. Кыргызларда 4. Менә һуңгы вакытта һин генә түгел, башка безнең әдипләргә төрки кардәш халыкларның кызыксынуы арта безнең әдәбиятка. Нимә белән бәйле ул? Һин ничек уйлыйсың? Ничек аңлатаһың үзеңсә? Бәлки совет заманында индидер идеология булгандыр һәм анда бер генә кеше күрһенсә күренә алгандыр инде. Хәзер мөмкинчелекләр күп. Мәсәлән, алар шул ук язучыларда укып карайлар да әйттеләр, аның әсәрен күрһәтергә була һәм үзләре нидәдер кызыксыну белдерәләр. Ни тиклем күбрәк язучылар гына түгел. Артистлар, шул ук менә безнең режиссерлар, Барлык сәнгать әһәмияте. ни тиклем күбрәк сит мөхиткә үзенең теге продуктын тәкъдим итә алалар. Димәк, ул безнең мәдәниятте пропагандалауга өлеш кертәләр. Шул халык тураһында күбрәк беләсәктер. Милләтте таныту. Миңа бездәкеләр ни тиклем күбрәк баһа, шул тиклем куансырак. Һин китап язу эше процессы турында һөйләй башланың. Язаһың да, ыргытаһың, охшамаһа дигән. Ә менә Ыргытмай, ситкә генә алып. ситкә генә алып. Ә менә ак бит алдында озак ултырып, йонсып ултырган көндәр буламы? Була, әйе. Әгәр мин бер нәмә яза алмаһам, шәтеп култамга гына куйып тик ултырам. Ул мин генә түгел, бик күп язучылар шулай дип әйткәндәре бар. Миндә лә бар андай гадәт язучы булмаган. Башка теге ниндәйдер Әлдә язысы түгел. Укырдайлар иде. Хәтта Максим Горький да әйттеләр, ул теге ултыра ала, мәсәлән, яза алмаганда бер нәмәлә автограф куйып кына тик ултырган. Шигырь язуга тотынып караганы юкмы? Килеп сыгамы? Язып караганым бар, әмма мин шигырь язмайм. Һәр вакыт әйтәм,
Әгәр дә мин шигырь язмаһам, башкорт шигъриятенә минең файдам күбрәк була. Чөнки ысын шагыйрь нинди булырга тиеш икән мин аңлайм. Әмма миндә унда һәләт юк. Атыгы рифмага курып, әтәсмәндә ситәнгә, тра-та-та дигән рифмаплётство тидер. Ул булышка килмәй мине кыясын. Менә яшь язучылар, яшь әдипләр тибетек өлкән агайларына, тәҗрибәле язучыларга, шагыйрьләргә үзләренең эшләрен тәкъдим итә һәм алар рецензиялар яза. Һинең хәтереңә иң уйлап калган рецензия бармы? Яшь кенәнем, 20 яшьтә язгайным, тәүгә миңа билдәлек килтергән китабымды. Һәм ул вакытта күп язучылар, халык язучылары, галимдар фикерләрен яздылар. Һәм истә калгандарның береһе минең укытучым, педагогия фәннәре докторы профессор Рафаэль Атнагулов шылтырата. Айгиз кустым больницага 13-нче дәваханага килеп китәле ди, Чернигов калаенда. Ул вакытта онкологияман сирләйне бик авыр хәлдә больниста ята иде. Ул әйтә инде, һиңә бер бирәһе әйберем бар ди. Килгәйнем, ул дәваханала яткан көенә минең китабым турында рецензия язган. Айгизде 50 яшын тулганын көтөргә кирәкмәй, бүгендән үк аны язучылар союзына кабул итәргә кирәк һәм минең әсәрем турында бик яхшы үҙләре язган. Һәм мин дәваханага барып, агайның хәлен белешеп, шул кул язмаһын алып киттем. Моны агайның бик авыр хәлдә яту, үлем менән айкашу хәлендә лә шулай итеп менә яшь кешегә игътибар итү, зур галим ул. Моны миңа нык истә калган. Тәнкыйтьле рецензиялар булдымы? Мин хәзер тәнкыйтьлән нык яратам, чөнки кирәк. Ул насар ул. Инде үтеш булмасын. Аны һиңа билдәлек килтергән китабың хакында һорау биргә килә. Ул турында үзең дә әйткән яңарак. Калдырма әсә китабын укыгандан соң кайбер гаиләләр балалар йортына барып, балалар алалар тәрбиягә. Бу китап язуыңның төп сәбәбе, төп максаты ла шул идеме? Шулай булгандыр инде. Бәләкәй сактан ата-әсәһе үсү, шул мөхиттә үсү, уларның юклыгы нисектер йыелып килгәндер һәм миңа нисектер шул турында дөньяга әйтеп бирергә, кыскырга килгәнгә теләк булгандыр инде. Һәм шул минең оранымга карак сыкты. Шуга бәлки кешеләр охшаткандыр да инде ул әсәрдә. Мәсәлән, бу турында Бурятия мәдәният министрлыгының сайтында ла бер мәкалә сыкты. Катын шулай әйтеп, бу турында әйткән. Аны бездә дә Башкортстанда менә Кырмыскалы районыннан булды, Гафур районыннан да язгандар булды. Айгиз, шулай ук интернет хилектарында мен бер күреп калганым. Һин өлкән дәресендә, махсус өлкән дәресен генә лә язырга теләһең, 12+. Ысулап шундай уй бар ул, әллә бар ул. Ну, Нимә кылмаса алай? Бөтен нәмә бар, тәҗрибә лә бар, нәгә. Псевдоним алды әйдә? Ну, уйлайм мин әле. Теге бундан соң миңа әле өлкән дигән агайда шылтыраттылар әйтә инде. Ну, яз только ухаттан бик пошлы булмаһын инде дип. Тәфсирләп тормайынсың. Уйлайм, ниндәйрәк формада эшләрне. Хәтта сюжетлар миндә бар башта корылган. Әмма ул фикеремдән әле мин баш тартмаганым. Һаман да башымда яшәй. Ә мин укыган бар бит. Башкорт язучылары тарихында ла ундай әсәрләрне беләм. Шул турала мин язгас, Урта Азия республикаларынан кадактар, кыргыздар, аларда дин көсөрәк бит инде бит. Алар миңа күп яздылар. Айгиз агай Тотынаһа булма. Язмагыз, без һеҙҙе хөрмәт итүҙән туҡтайбыҙ. Шулайыраҡ дип яҙҙылар. Сөнки һеҙҙе уҡыусыларыбыҙ да шулай булды. Шулай әйтәбеҙ, берәй псевдоним алығыҙ да. Телмәре бәлки минекенә оҡшағандыр да, ә мин түгел. Беҙҙең тапшырыуҙың үҙ тәртибе бар. Беҙ саҡырған ҡунаҡтарға уйындар тәҡдим итәбеҙ, һынауҙар аша үтергә. Айгиз, бардачокта конверт ята. Уны сығарып алырға тәҡдим итәбеҙ һиңә. Ул конвертта һинең турала 2 факт яҙылған. Факттың береһе ысын, икенсеһе беҙҙең редакция уны уйлап сығарған. Хәҙер беҙ шуларҙың береһен һайлап белергә тейешбеҙ, ысынмы ул әллә юҡмы? Ҡайнан һәләк егеттәр? Белмәйем, эскә. Уңдаған, һулдаған. Әйҙәгеҙ, уң булһын. Уң булһын. Әйе. Шулай итеп, Айгиз ҡатын-ҡыҙҙар төрмәһендә сығыш яһаған. Шунда ултырған бер ҡыҙ уға ғашиҡ булған. ҡатын-ҡыҙҙар төрмәһендә? Ә минеңсә яһаған егеттәр. Мин хатта күҙәмә килтерә алмайым, ҡатын-ҡыҙҙар төрмәһендә. Сөнки ижади кешеләр улар бит теге ғәҙәти донъянан нисектер ситкәрәк сығырға тырыша, үҙенә темалар эҙләй, төрлө ерҙәрҙә йөрөй. Минеңсә Айгиз дә шундайыраҡ кешеләрҙең береһе. Быны белеү өсөн бер генә һорау бирергә кәрәк. Айгиз, һин шансон яратаһыңмы? Ну, ҡайһы берҙәрен тыңлайым. Башҡортостанда бармы ул ҡатын-ҡыҙҙар төрмәһе?
Колония. Бардыр не булма? Так, Бардыр ул. Ишимбай тирәһендә бар Салам, диде. Бәйтеләр, салам. сакраларны һәм мен янда булмадым Ишимбайда. Һез нисә гүләгә дигән? Меніңсә булған ысынлап та шундай Мен хәл. дә шундай фикердә булган. Минеңсә булмактыр ул. Юк, булуын бәлки булгандыр, мына гашык булган дип язылган бит кызларның бере. Әне, ғашық болмақ Гашык булырлык түгел ни? Қыздар һиңә ғашық булмай ғазиз. Һиңә ғашық булмас, башкаларга ғашық булмай дигән аңлатмай ул. Юк, шулай да ышанмайм. Ярай, Айгиз, дөрес яуап? Икегә бер Дөрес. булды димәк мондай Булды. хәл. Мин 2018 елда Бурят Республикаһында Улан-Удэ калаһында катын-кызлар төрмәһендә сыгыш яһадым. Бында мине Бурят Республикаһының хөкүмәте сакыру буенча баргайным. Мотлак рәвештә шул төрмәгә осрашуга Юк, анда балалар йортларында, институтта, студентлар белән техникумдарда, һәм анда академ театрда минем спектакль бара бит инде. Шунда булды һәм шуларның бере катын-кызлар төрмәһендә осрашу булды. Шуннан һуң миңа хат килеп төште бер катындан. Ул 23 яшендә генә төрмәгә эләккән, наркомания өчен шикелле. Шул очрашуда булган да, адак минем адресты табып, хат яздылар. Беренче тапкыр хатында очрашу турында хис-туйгылары менән уртаклашты. Адак бер елдан һуң ул төрмәдән сыкты. Төрмәдән сыккас, интернеттан мине тапты. Әйдәгез күрешәйек, шундай рәхәт булды. Әле лә язып тора ул миңа. Уланда да бу һәм әлбәттә мин тик куркынкырайм да төрмәләргә танышкан кеше менән очрашуга. Әйтәм, ярай күрешербез дип. Оның иң кадерле һүзе әйтте. Мәһәдән китабыбызды укыгандан һуң тормышка карашым саккана үзгәрде. Шуга һезгә рәхмәт дип әйтте. Китап язуның максаты шул булгандыр да инде. Димәк, әгәр ул һезнең белән шул тиклем нык кызыкканган икән, әлеге вакытта ул да безне карайдыр ул. Только башкортча аңламайдыр. Чөнки ул Бурят милләтенә. Барып күрергә тәкъдим итернем. Әйе. Әлеге икән сагыңда. Дәртле сакта. Әйе, яшь сакта. Һәм әйткәндә, Айгиз, был тагы ла һиңа китап язуга, бер әсәр язуга этәргез. Тема. Әйе. Һәм Айгиз безнең тагы да бер һанавыбыз бар. Ул блиц сораудар. Кыска гына 5 хороздар. секунд эсендә һәрбер һорауга җавап биреп өлгергә кирәк. Мәсәлән, менә ошо һорау. Үз аш-һыу бүлмәһе яһазын ата. Сайну кала 2 кастрюль. 4 5. Менә шулай. Дәвам итәйек. Тагы да бер хорау. Һин яратмаган үз транспорт түре. Бер. Троллейбус, Ике. автобус Өс. һәм ларгустар. 5. Ларгус. Ларгустың арткы ултыра торган урындары дип әйтергә кирәк. Анисен. Алар менә бик күп аварияга эләгәләр кешеләр, шуларда карайм да йәлләйм. Әйе, снапта шулай. Айрысы алып елдарға сығылсылар. Давам итәбез. Язучыга кәрәк булган 3 сифат. 1 Намыс, 3 тоғрылык һәм 5. Һәм Сталин кебек әйтергә кирәк. Акыл, намыс һәм вождан. Һәм адакы һорау Айгиз синең өчен сәнскеһе булган 3 нәмә. 1 терпе энә 2 3 4 5. Худ. Шәп. Язынып. Ысынып та язучылар саяв бирдең. Айгиз, син боулинг яратасыңмы? Әйе, мин яратам, чөнки футбол, хоккейдан караганда бында ухатым артык не кирәкме, әдерлек кирәкме. Арзанрак та ул. Әйе. Әйткәндә, Өфөгә килһә, гадәттә яшьләр, студентлар, уларның яраткан күңел асултыры ул тап боулинг, чөнки әллә ни кыйбат та түгел. Кроссовки урлау мөмкинлеге бар. Һәм аяк киемен алып кайту мөмкинлеге бар. Кемгә нимә? Әйе. Дөресен һөйләгез. Хәзер бер шарт тәгәрәтәсәк. Айгиз, син яшәреңме монда? Вакыт булганда килгеле. Студент чакта гел киләтме, базма һәй. Ләм хәзер карар. Һәр хәлдә икенче тапкыр килгән Филистен остарактыр инде. Сулай. Безнең вакыт башланган. Әйдәгез, кемнең исеме беренче тора? Я, кем ул? Минеке. Ямил.
Шулай итеп, хөрмәтле көйәрмәннәр, бүгенге уенның һөҗүмчесе Газиз Әбделмәнов 37 балл, Фирус Хасимов 39, ә инде көмеш медаль ялысы Айгиз Баймөхәмәтов шулай котларга кирәктер, ә инде чемпион һөҗүм чемпионыгыз Ямил. Я инде я. Рәхмәт. Айгизгә Исмаһам бер өлкәлә һин бедән яхшырак булды. әйе, шатланам, куанам. Уңыш бүген минең якта булды һәм ошо уңыш Айгиздин тормышында ла, ижадында ла һәр вакыт озата килһен дип теләйбез. Һин бездән бәхетлерәк, чөнки һинең еңүләрең күбрәк. Бастырылган китаптар, язылган әсәрләр һәм муендан ашкан укучылар. Әйе, яртып укыган укучыларым бар. Уңышлар өстәлеп кенә торган. Яңа елда ла китаптар. Матур һүзләрегезне тыңлап, шым гына тыңлап тик торам. Рәхмәт. Китапка язырлык шулай. Тормышыгыз уен булмаһын, ә менә ошо боулинг уенындагы шаркы түңәрәк булһын. Бүгенгә хушлашабыз. Һау булыгыз. Шугып. Һеҙҙә бер ваҡытта ла яңы йыл кәйефе ташламаһын. Без яхшырак булдырабыз.